Сәлам бізді күтіп алған тоғыры достарыбыз. Хайырлы көн телевизор караусылар. Көздің хуңғы айының хуңғы сығарылышында сізді сәлемлерге ашығабыз. Һәм ул бик күңелле үтмәкче. Сөнки бездә кунакта әрдәнте. Бына шулай хәбәрләр көтә безне. Киләһе атналы 6 декабрь көне без еңеүсене игълан итербез. Ринат агай, нисек һиңа туры эфирдә эшләү охшанымы? Сында әйткәндә миңа бик нык охшаны. Бәлки мине эшкә алырлар поездга. Тулкынландыңмы? Юк, әзрәк кенә. Ринат агай, һин бәләкәй чагында кем булырга хыяллангайның? Садикка йөргәндә мин таксист булам дигәнем, аннан мәктәпкә йөргәндә президент булам дигәнем. Шуңа күрә белмәйм. Һәр ярсы булдым инде. Һәр ярсы булдым. Безгә тагы киләһеңме? Әлбәттә килермен, чөнки тамыр менән без нык дустбыз, шуңа күрә балалар менән миңа эшләргә нык охшай. Концертыңа әзерлек нисек бара? Концертыма әзерлек бик яхшы бара, өлгөрәбез, билетлар һатыла, шуңа күрә бөтенләй яхшы. Гөлгөнә Баһаудинова? РНТ? Тау хәбәрсен. Шулай.